Вассалату вассаламу галя расули сәйдина Мухаммадин ва галя алихи ва асхаби әҗмәгыйн. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Һәммәләрегезгә дә хәерле көннәр, хәерле тормышлар насыйп итсен Аллаһ Тәгалә, саулык, сәламәтлек, иман байлыгы бирсен. Инде малларыбызга, балаларыбызга бәрәкәт биреп, калган гомеребезнең ислам динендә булуын насыйп кылсын. Бүген инде без хатын-кызлар булмаса да, ахирәт көненә иман э, иман баганаларының берсе булган ахирәт көненә иманны карап китәрбез. Һәм инде иншалла киләсендә кыскача гына әйтеп, ул э, бу э, бүген без тулысынча карап китсәк, яңадан аерым-аерым тукталып китәрбез. Шушы ахирәт көненә иманның нәрсәләр аңлаткан. Аллаһ субхана тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, "Әгъузу биллаһи минәш шайтанир فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. Ey кешеләр, ахирәт газабыннан ничек котылырсыз? Кыямәт көненең катылыгы гөнаһсыз сабый балаларның чәчен агартыр. Ахирәт көне, ул кыямәт көне, хисап көне, иң куркыныч көн, хәтта сабый балаларның да чәчен агарта торган көн. Ул көндә барча халык кешеләр каберләреннән кубарылырлар, Һәм хисап өчен барысы да бер урынга җыелырлар. Аларга хөкем булыр һәм аларның җәннәткә яисә җәһәннәмгә ирешәчәкләре хәл ителер. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә: Я әйһән насу иттаку раббакум инна зәлзәләтәс сәгати шәйун газыйм. يوم ترونها تذهل كل مرضغة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Ик Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, эй кешеләр, Раббыгыздан куркыгыз, аңа гөнаһлы булудан сакланыгыз, дөреслектә кыямәт зәлзәләсе Олуг куркыныч эштер. Ул көнне күргән һәр имезүче хатын имезә торган баласын онытыр вә һәр йөкле хатын йөкен, йөген вакытсыз төшерер вә ул көндә кешеләрне исерек күрерсең, алар хәмер эчеп исерек түгел, ләкин Аллаһ газабы катыдыр, куркып гакыллары китәр. Ахирәт көненә иман, ягъни ахирәт көненә ышану, ул Коръәндә һәм хәдисләрдә аның турында э, зикер ителгән һәрбер нәрсәнең хак булуына ышану. Ә инде аның телдән әйтелү түбәндәгечә: иман китерәбез, кабердә сорау алынуга һәм кабер газабының, ягъни нигъмәтләрнең булуына, тәннәрнең кире җыелуына, Һәм Аллаһ Тәгалә ничек яраткан булса, шулай кире кайтарылуга, хисап һәм мизанга, гамәл китабының уңнан яки сулдан бирелүенә, шуннан соң сиратка, мөэминнәрнең нигъмәт йорты булган җәннәткә һәм кафирләрнең газап йорты булган җәһәннәмгә керүләренә. Ахирәт көненә ышану ул акыл яисә хис-тойгылар белән дәлилләнә. Менә шушы әле әйтеп кителгән, ул инде менә шушы э, нидән телдән әйтелеше ничек бар, шуңарга ул э, ышану, менә шул ахирәт көненә ышану була һәм инде менә әйткәнемчә, ул акыл белән һәм хис-тойгылар белән дәлилләнә. Дәлилсез бер әйбер дә булмый. Хис тойгылар белән дәлилләнүе Аллаһ Субхана тарафыннан кешеләрнең э, үлүе һәм терелүе белән Коръәни Кәримдә алты мисал белән күрсәтелә. Хис тойгылар, ягъни кеше кешелек дип әйтик, гомумән алганда күргән, үлгәнен күргән, терелгәнен күргән, кабат менә шул э, нигә ахирәт көненә ышанычы ныклы булсын өчен Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә генә исләренә төшереп калмый, ә инде Коръәни Кәрим иң әнче үк башка дәверләрдә, башка чорларда ук үтереп тә күрсәтә, терелтеп тә күрсәтә, кешегә ышанырга, э, ышанмаска мөмкинлек калмый, ышанырга тиеш ул шушындыйларга. Бер алар инде алты мисал белән Коръәндә әйтелә. Һәм беренчесе Муса галәйһиссәлам Тур тавына Аллаһ Тәгаләдән Тәүрат алырга барганда үзе белән бергә 70 кеше ала. Ул кешеләрне тау итәгендә калдырып, үзе тау өстенә чыга һәм анда Муса галәйһиссәлам Аллаһ белән сөйләшә һәм Аллаһ Тәгалә Муса галәйһиссәламгә Тәүратны бирә. Муса галәйһиссәлам Тәүратны алып, әлеге 70 кеше янына килгәч, ул кешеләр, "И Муса, син Аллаһны күргәнсең, безгә дә күрсәт", диләр. Муса галәйһиссәлам әйтте: "Мин күрергә теләгән идем Аллаһны, ул тауга карады һәм тау ярылды. Мин курыктым һәм тәүбә иттем", диде. Алар һаман Аллаһны күрмичә ышанмыйбыз диделәр. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә нурын иңдереп, шул 70 кешене көйдереп үтерде. Аллаһ Тәгалә әйтә: Вә иза култум я Муса лан ну'мина лака хатта нараллаһа җаһратан фа ахадаткумус сагикату ва антум танзурун. Янә и Муса, безгә Аллаһны ачык итеп күрсәтмичә, сиңа ышанмыйбыз, Аллаһны безгә күрсәт дигәнегезне дә хәтерләгез. Аллаһны күргә теләгән вакытыгызда Аллаһның э, нуры сезне тотты. Ул нурга карап торган хәлегездә. Һәм Аллаһ Субхану Тәгалә э, әйтә, Дәвам итеп, Сүммә бәгәснәкүм мин бәгъди мәүтикүм ләгалләкүм тәшкүрүн. Аллаһ әйтте, нурым белән янып үлгәнегездән соң тергездек сезне шөкер итүегез өчен. Һәм инде адәм баласы инде менә бүген көндә дә безгә төрле мәҗлесләрдә дә әйтәләр, Аллаһны күрсәт дип, Без бит инде аңламыйбыз, менә шу кадәр минем иксез, чиксез галәмнәрне, галактикаларны юктан бар итеп, шулар белән идарә итә торган һәм инде шушы безнең өчен чиксез күренгән әйбернең чикле кечкенә булуын һәм инде Аллаһ Тәгаләнең шундый инде көч, кодрәтен, куәтен, әгәр дә аңлаган кеше, әлбәттә, Аллаһ Тәгаләне күрсәт дип әйтә алмый. Берничек тә әйтә алмый, чөнки менә бу 70 кешенең дә мисалы шул, Аллаһ Тәгалә күренергә теләсә дә, ул инде э, без э, тора алмыйбыз аның карашына каршы. Һәм инде менә шунда э, бит инде безгә шуңарга да әйтелә, нурым белән янып үлгәнегездән соң тергездек сезне шөкер итүегез өчен ди. Һәм икенчесе, икенче мисал, менә шушы кешелектә беренчесе инде Муса галәйһиссәлам вакытында була, икенчесе инде бер авылда тагун чире була. Чума инде. Бер төркем кешеләр чыгып китәләр, исән калалар. Икенче төркем авылда кала, күпләре үлә. Икенче елны тагын шул ук чир була һәм ул елны бөтенесе дә чыгып китәләр. Аллаһ Тәгалә гыйбрәт өчен бөтенесен дә үтерә, Һәм аннары терелтә. Аллаһ Тәгалә әйтә: Әләм тара иләлләзина хараҗу мин диярихим ва хум улуфун хазарал маути фақала лахумуллаху муту сумма ахьяхум Инналлаһ лазу фадлин галан наси валакин аксаран наси ла яшкурун. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, И Мөхәммәд галәйһиссәлам, белдеңме аларның хәлләрен? Тагун чиреннән куркып, үлемнән качып, күп мең кешеләр өйләреннән чыктылар. Аллаһ аларга, Үлегез, диде, алар үлделәр. Соңра гыйбрәт өчен аларны тергезде. Дөреслектә, Аллаһ кешеләргә фазыйлат иясе, ләкин күп кешеләр шөкер итмиләр. Һәм инде менә шунда инде Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә безгә инде күп мең кешеләр ди инде. Шу авыл дип инде без бүгенге авыл белән чагыштырабыз. Ул вакытта авыл да шәһәрләр кебек булган, шәһәрләр дә авыл кебек булган дип әйтик инде. Һәм инде шу күпме кеше, меңәрләп кеше үлеп, бөтенесе бергә тереләләр. Инде бу да бит инде киләчәк буыннар өчен зур бер дәлил булырга тиеш. Өченчесе Сыер вакыйгасы Бәкара сүрәсендә китерелә инде ул. Кешеләр өчен зур бер гыйбрәттер. Һәм бер кешене үтерәләр, һәм Муса галәйһиссәламнән үтерүчене Аллаһыдан сорап белүен үтенәләр. Муса галәйһиссәлам сыерны бугазлагыз дигәч, шунда ук берәр сыерны бугазласалар, Аллаһының әмерен үтәгән булырлар иде. Ләкин яһүдләр такрар сорау биреп, кабат-кабат сорау биреп, үзләренә авырлык китерделәр. Ахырдан ул сыер өчен үзенең тиресен тулы тиресе тулы алтын түләргә мәҗбүр булдылар. Шуның белән Аллаһ Тәгалә күрсәтә, аның әмерен күп тикшереп сорап тормыйча, тирәнгә кермичә, шундук үтәүнең хәерлесен. Бәкара сүрәсендә 285 нче аятта Самигъна вә атагъна чын мөселманнар Аллаһының әмерләрен ишеткәч, күп сорап тормыйча без ишеттек һәм буйсындык диләр. Самигъна вә атагъна ишеттек һәм буйсындык. Һәм Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Вә иза култум нәфсан фаддараитум фиһа Валлаху мухриджум ма кунтум такатумун. فقلنا اضربوه ببغضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, бер кешене үтереп, кем үтерде дип шаулашкан вакытыгызны да хәтерләгез. Алла сез яшергән нәрсәне ачык күрсәтүче, ягъни үтерүчеләрне мәетнең үзеннән әйттерде. Без әйттек, сыерның берәр әгъзасы белән мәеткә сугыгыз. Сыерның койрыгы белән мәеткә суктылар, мәет терелде һәм үтерүчеләрне әйтте. Алар хөкем ителделәр. Шул мәетне тергезгән кебек, Аллаһ кыямәт көнендә мәетләрне тергезер. Әнә шулай Аллаһ үзенең барлыгына һәм берлегенә дәлилләр күрсәтә. Бәлки гыйбрәтләнерсез һәм вәгазьләнеп төзәлерсез. Һәм менә бу вакыйга күрсәтә, шулай ук үлгән кешене терелтеп, аның бер әгъзасы белән суккач, ул э, кеше инде э, үлгән кешегә суккач, ул терелә һәм инде әйтә үзен кем үтергәнлеген. Һәм монда тагын бер нәрсә бар, менә мин алдан сезгә әйтеп киткән идем инде. Бүген дә кешеләр менә намаз укырга дигәч, нигә кирәк намаз укырга? Яисә инде әзрәк азмы күпме белеме булса инде, врач булса, ни булса, китә санап инде. Менә намазның аның э, ул физкультура кебек дип ашыйлар инде, шуңа моңа файдасы бар. Китәләр только дөньяви файда турында, әмма Аллаһ Тәгалә белүчерәк инде. Һәм инде Коръән Кәримдә дә әйтә инде, намазлар турында әйткәндә әйтелде, ул инде фәхиш эшләрдән кешене тыя дип. Аллаһ Тәгалә белүчерәк. Һәм шуның кебек инде диндә күп сорап торырга кирәк түгел. Әйтелде, үтәргә кирәк. Намаз укырга, укырга кирәк. Ураза тотарга, тотарга кирәк. Зәкәт бирергә, бирергә кирәк. Ул ничек иттереп җәмгыятьне терелтәме, э, теге мохтаҗларны тәэмин итәме, ансы безнең эш түгел, бирергә кирәк. Мохтаҗ э, безгә кушылган бирергә. Һәм инде менә шушы э, нидән генә кешенең үлүен терелтү генә түгел, безгә бер гыйбрәтле вакыйга да булып тора шушы сыер вакыйгасы. Һәм дүртенчесе Котдус шәһәрендә Якуб балалары яшәгән. Алар ислам динен бозганнар, аннары үзләре азганнар. Аллаһ аларга ләзим булган, э, залим булган кафирләрне ирекле кылды. Ул кафирләр шәһәрне җимерделәр, э, кешеләрне үтерделәр, исән калганнарын әсир алдылар. Аллаһ Тәгалә әйтә, янә кешеләре үлгән, Йортлары җимерелгән шәһәр яныннан үтеп баручы Гозәир галәйһиссәламнең хәле белән танышыгыз. Шәһәрнең асты өскә килгәнен күреп, Гозәир э, галәйһиссәлам әйтте, Кешеләр шәһәр белән бергә һәлак булганнар инде. Боларны Аллаһ ничек тергезсен дип. Гозәир галәйһиссәлам шәһәрдән үтеп ерак киткәч, Аллаһ аны үтерде, 100 ел үткәч тергезде. Һәм И Гозәир, үлеп күпме яттың диде. Гозәир галәйһиссәлам әйтте, үлеп бер көн Яки бер көннән азрак яттым, диде. Аллаһ әйтте, И Гозәир, бер көн түгел, ә 100 ел яттың. Кара, ашый торган ризыгыңа һәм эчә торган эчемлегеңә, сасымаганнар һәм ишәгеңә кара, дип. Гозәирнең үзе белән алган ризыгы һәм эчемлеге 100 ел буена ятып бозылмаган, әмма ишәкнең кояшта агарган сөякләре генә калган иде. Боларны күреп, Гозәир галәйһиссәлам гаҗәпләнде. Аллаһ Гозәир галәйһиссәламгә әйтте, Сөякләрне җыеп, аларга ит кундырып һәм тире үстереп, ишәкне тергезгәнебезне карап тор, диде. И Гозәир, бу эшне кылдык, сиңа үлгәннән соң терелүгә ышану өчен, кешеләргә дәлил булсын өчен. Ишәкнең терелгәнен күргәч, Гозәир галәйһиссәлам әйтте, Мин хәзер Аллаһның һәр нәрсәгә көче җиткәнен беләмен, диде. Һәм инде бишенчесе Ибраһим галәйһиссәлам мисалы. Һәм Аллаһ субхана тәгалә әйтә Коръәни Кәримдә Вә из кале Ибраһим Рабби арини кәйфә тухил мәүтә кале әвәләм ту'мин قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. Һәм Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, янә Ибраһим галәйһиссәламның "И Раббым, миңа үлекне тергезеп күрсәт" дигәнен игътибарга алыгыз. Аллаһ әйтте: "И Ибраһим, әллә ышанмыйсыңмы минем үлекләрне тергезергә көчем җиткәнлегенә?" Ибраһим галәйһиссәлам әйтте: "И Раббым, мин әлбәттә ышанам. Ләкин мине якын күргәнлегең белән күңелемнең карарлануын телим." Аллаһ әйтте: "И Ибраһим, ал, ал дүрт кошны, аларны үтереп ботарлап алдыңа сал, Аннары аларның берәр кисәкләрен тау өстенә ташла, моннан соң аларны чакыр, әлбәттә, алар йөгереп килерләр синең яныңа, дип. Ибраһим галәйһиссәлам Аллаһ әйткәнчә эш кылды, һәм кошлар терелеп, Ибраһим галәйһиссәлам янына йөгереп килделәр. Яхшы бел, дөреслектә Аллаһ Тәгалә бөтен эштә җиңүче һәм хикмәт белән эш кылучы. Һәм шулай ук алтынчысы Кахаф сүрәсе э, мисалында китерелә. Коръәндә Кахаф сүрәсе бар, анда Кахаф егетләре турында сөйләнелә. Һәм инде бу вакыйга турында әйбәтрәк беләсегез килсә, бик әйбәт э, менә видео тасма бар. Нидә кибеттә сатыла. Һәм алыгыз, карагыз, карарга да кызык, ул чорны менә күрсәтә торган, шушы Кахаф вакыйгасын тәсвирлый торган бик әйбәт кенә кино бар. Һәм инде Аллаһ Субхану Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, وَلَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَمِائَةٍ سِنِينَ وَازْدَادُوا تِسْعًا. Тәхкыйк, егетләр тау тишегендә төгәл 300 ел тордылар, ләкин китаби кәфирләр ялганлап 9 ел арттырдылар. Һәм Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә: "Вәкәзәликә әгъсәрнә галәйһим лиягъләму әннә вәгъдаллаһи хакку вә әннәс-сәгатә ла райба фиһа из ятанна фиһа из ятаназагуна бәйнәһум әмрахум." Аллаһ Субхану Тәгалә әйтте: "Каты йокларыннан уятканыбыз кеби, шул вакыттагы патшага Һәм кавемнә ул егетләрнең хәлен күрсәттек, ачык бәян кылдык. Аларның хәле белән танышкан кешеләр Аллаһның кыямәт илә кылган вәгъдәсе хак икәнен вә кыямәтнең булачагын һич шик юк икәнен белсеннәр өчен. Менә шу алты вакыйга Коръәндә китерелә. Һәм әлбәттә инде моны кемдер әз, күп дип әйтергә мөмкин. Әгәр дә менә бүгенге көндә генә дә Э, ни э, Мөхәммәд галәйһиссәлам әйтә бит, әгәр дә сезнең янга Муса галәйһиссәлам э, килеп, сез аңарга иярсәгез, сез зур адашуда булыр идегез ди. Шушың кебек инде бүген менә ни дә булса бер пәйгамбәр килеп, шушылай үтереп терелтеп күрсәтсә, бүген дә шулай ук кешеләр аңа ышанмаячаклар. Я сихер диячәкләр, я инде булса ул ниләрне монда бозыклык таратасыз дип күргән кешеләрне дә үтерергә дә мөмкиннәр, э, бөтенесе дә булырга мөмкин. Һәм инде ничек кенә булса да, менә шу Аллаһ Субхану Тәгалә мисал белән күрсәтә, ягъни хис тойгылар белән инде күрсәтә безгә үлгәннән соң терелүнең булачагын. Һәм ахирәт көненә акыл белән ышану. Аллаһ Субханаһу Тәгалә Коръән Кәримдә шулай әйтә: "Вә дараба лана мәсәлән вә нис вә дараба лана мәсәлән вә насия халка قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. Кеше үзенең бер тамчы судан халык кылынганлыгын онытып, кипкән сөяк белән безгә мисал итеп, бу сөяк эчереп беткәч, моны кем тергезә алыр дип. Син аларга әйт, бу сөякне әүвәл мәртәбә кем юктан бар кылган булса, шул зат тергезер дип. Ул Аллаһ барча, э, барча мәхлукның хәлен белүче. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә үсемлекләрнең кибеп корулары, җирнең үләнсез үлгән хәлгә килүе, Һәм күктән яңгыр явып, җирнең яңадан яшәрүен, терелүен безгә мисал итеп күрсәтә. Акылын эшләткән кешегә кыямәтнең булачагы ачык күренә. Ә э, аның кайчан булачагы бер Аллаһның үзенә генә мәгълүм. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ясәлүнәкә ганис-сәгати әйяна мурсаһа, кул иннама гыйлмуһа гинда рабби." И Мөхәммәд галәйһиссәлам, синнән кыямәт көне кайчан була дип сорыйлар. Әйт, кыямәтнең кайчан булачагын фәкать Аллаһ үзе генә белә. Кешенең ахирәте аның үлеме белән башлана. Аның нинди кеше булуына карап, үлеме дә төрлечә була. Аны күмәләр һәм анда аның җаны тәненә кайтарыла, аңардан сорау алына. Хәтта аны ерткыч хайван, балык ашаса да, Барыбер аңардан сорау алу булачак, хәтта яндырылып үтерелсә дә. Кыямәт көнендә кешеләр тергезеләчәкләр, бер урынга җыелачаклар, Рабблары каршына басып хисап тотачаклар, аларның гамәлләре үлчәүгә салыначак, аларга гамәл дәфтәрләре биреләчәк һәм кеше гамәл дәфтәрләренең уң ягыннан яки сул ягыннан бирелгәндә үк үзенең хәлен аңлаячак. Шуннан соң кешеләр сират күпереннән үтәчәкләр, итагатьтә булган мөэминнәр аның яшен тизлеге белән үтәчәкләр. Кайберләре бик әкрен үтәчәк, мөэминнәрнең зур гөнаһлары аннан таеп утка төшәчәк, гөнаһларына күрә җәһәннәмдә янып, аннары гына җәннәткә ирешәчәкләр. Ул көнне кайбер гөнаһлы мөэминнәргә шәфәгать кылыначак һәм аларга пигамбәрләр, әүлияләр, изге гамәлләр кылган галимнәр һәм шаһитләр шәфәгать кылачаклар. Кафирләргә шәфәгать булмаячак. Һәм инде күңелендә иманы булганнар нигъмәт йорты булган җәннәткә кереп беткәч, имансызлар газап, газап йорты булган җәһәннәмдә калачаклар. Шуннан соң Мәңгелек газап яисә мәңгелек рәхәт булачак. Менә бу бүген инде карап киткән тема, ул инде э, кыямәт, э, ахирәт көненә иман була һәм инде аңарга чынлап та инде ышану ул иман баганаларының берсе. Э, бөтен бәла бүгенге көндә менә шушы ахирәт көне, кыямәт көненең булуына ышанмаудан килә. Кеше яшим дә үләм ди, шулай итеп тәрбияләделәр. Бүген дә шулай итеп тәрбиялиләр. Эволюцион теория бар дип. Әмма инде нидән менә шуңа күрә инде ул җавапка баскачтын һәр кеше үзе җавап бирәчәк инде. Һәм без моны яңадан кабат-кабат карап китәрбез. Үлем турында да, үлемнең ничек барган процессын һәм инде карап китәрбез инде кабер газапларын, Газаптан соңгы э, кабер э, нидән үлгәннән соңгы тормышны, барзахтагы тормышны һәм инде яңадан инде кыямәт көнен әйбәтләп карап китәрбез э, бергә-бергә. Һәм инде менә шулар бөтенесе дә булганнан соң гына кеше урнашачак мәңгелек җәннәткә исә мәңгелек җәһәннәмгә. Һәм инде менә шуңа күрә дә бүген әгәр дә акылы бар кеше кыска гына вакыт, әгәр дә ничек шуны үткәрүебезгә карап, мәңгелегебез хәл ителә. Мәңгелек. Шуңа күрә дә вакытны сарыф бушка сарыф итмәскә кирәк. Һәм инде карыйбыз инде үткәнгә борылып карасак, без бик көенгән, борчылган әйберләр кайбер вакыт безнең өчен хәтта күп вакыт була торгандыр ул, хәерле булып чыга ахыр чиктә. Нинди генә бәла-каза булуга карамастан ахыр чиктә. Һәм инде шуңарга күрә дә инде мөселман кеше ул артык бәлага, казага борчылмый, Аллаһ Тәгаләдән бер сынау иттереп кабул итә һәм инде килгән байлыкка, яхшылыкка, дөньялыктагы нигъмәтләргә, ләззәтләргә артык сөенми, аны да сынау иттереп кабул итә һәм аны да тиешенчә инде тотарга, килгән байлыкны өлешләрен бирергә һәм инде тормыш ислам динен күтәрүгә бер сәбәп буларак кабул итә. Һәм шуңа күрә дә инде Аллаһ Субхана Тәгалә һәммәләребезгә саулык, сәламәтлек, иман байлыгы бирсен. Бергә-бергә булуыбызны насыйп кылсын. Һәм инде бу дөньяда лаеклы рәвештә тормыш алып барып, Аллаһ Тәгалә каршында йөзебез ак булырлык, шушы кыямәт көнендә сынаулар биргәндә инде йөзебез ак булырлык иттереп, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешерлек иттереп алып баруыбызны насыйп кылсын. Һәм инде барыбыз да уйлыйк, бүгенге көндә менә шу балаларыбызны алып килик, укытыйк, динебезгә кайтыйк. Бу дөнья ничек кенә булса да Аллаһ Тәгалә яраткан рәвештә бара. Без теләгән рәвештә бармый. Аның хәерлесе шулай. Шуңа күрә дөньяда күпме халыклар булган, күпме халыклар булып беткән. Һәм инде әгәр дә тарих күзлегенә карасак, тарихтан инде без күрәбез халыкларның күтәрелгән чагын, күтәрелгәннән соңгысын һәм беткән чагын күбрәк. Без шулай ә ничек күтәрелгәнен белмибез. Ислам дине килә, халыклар күтәрелә, аннары инде байыйлар, баегач ислам дине зәгыйфьләнә, бетә, бөтен диннәй динсезлеккә күчәләр, аннары инде алар җимереләләр, бетәләр. Ниндидер башка сәбәпләр белән түгел, һәм менә бүгенге көндә караганда да 100 ел артка борылып карасак, үзебезнең дин галимнәребез дә Европага караганнар, шаккатканнар, анда техника үсә, без артта дип борчылганнар, кайгырганнар. Ә бүген шул ук Европа кара күтәрелде, күтәрелде һәм анда инде бер җенестән булган никахлар, анда гаилә мәсьәләсе бөтенләй төшеп калды. Болай карасаң, урлашмыйлар кебек, гадел дә кебек, чиста да кебек, әмма иманнары булмау сәбәпле, алар инде тәмам бетүгә баралар. Әле без күпме генә зарлансак та, без әле иншалла өметлерәк аларга караганда. Һәм инде шуңа күрә дә инде ислам диненә яраклы иттереп кенә яраткан Аллаһ Тәгалә, ислам динендә генә булуыбыз безгә хәер бирә. Аллаһ Тәгалә шулай киләчәктә дә булуыбызны хәерле насыйп кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.